Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular bek tezdan bilirlar konsoni. Konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Konsoni hammaning do'stlari. Alдағы seriyada. Ko'r qizim, narsa olib qaytdim. Yangi do'st. Ol shunday suyqimli. Ondan boshqa da mashaqqatlarimiz yetarli qizim. Etni de qoray olurman mikan? Bilmeyim şu. Eniyim, men onu o'zim qorayim. Ay. Onda tugul. Bella tangla meni. Kishi qorov mashaqqatli ekan. Жеңіл болыр деп ойламағансыңдыр бет. Mal tabibine varу. Konsoni, sağ bol. Ol idemге sıyıp koygan tertipsiz et. Ишеттің ме? Аңа көңілсіз. Ол өкіне деп ойлайым. Бар да яхшы Белла. Кайгырма, ашуланмыйм. Былай ауыр болыр деп ойламаған едім. Не bu? Шоколад. Кімдір миңа деп қалдырған болса керек. Сиңа кәнфит алып келдім, ғафу өтіну хақына. Қашқарасым келмеген еді. Дос ма? Дәмлі ме? Кеттік ойнарға. Konsoni, Беллаға кешкі аш бердің ме? Хәзір оқы бітіресі бар. Міне сиңа бір күн өтмәді беріштің дәме енді. Юқла, хәзір өк барам. Белла, не болды сиңа? Қызшық, хәлің юқ ма? Әнейім. Не болды екен аңа? Қызым, сен аңа шоколад ошаттың мәлі? Нәрсе? Ярамы еді міне? Болмас, бұл менің ғайып. Ол тірілер, барда яқшы. Борчылма, ол бик тиз тірнәкләнә, қызым. Миңа қызғаныш, этләргә шоколад ашарға ярамағанын білген болсам, бермәгән булыр идем. Әлбәттә. Кай вакыт кешеләр бозылган ризык ашаса, үзләрен начар хис итә. Этләр дә шулай. Кайбер ризыклар аларга зыян китерә. Шулаймы? Эт булуы авыр икән. Кызым, башка этләрнең хәлен белеп киләм, яме? Яхшы. Курыкма, мин яныңда булырмын. Ягымлы дустым, уенчык түгел, маны яхшы белем, шуңа сине башка рәнҗетмәм. Былга кыйрыгыңны аш миңа эчке дөньяңны. Миңа карашы иң якын дустым. Йомшагым сиңа җылылык кирәк. Сырхаулардан саклармын, булырмын терәк. Әйдә тизрәк тернәклән, аннары синең белән бергәләп уйнарбыз, якын дустым. Бергә без нәни дускайым. Uyandыңмы? Хәлең яхшырдымы? Исән сау булуыңа шиксез шатмын. Әйдә, өйгә кайтабыз. Менә, әзер. Шундай йомшак үзе, исе дә тәмле. Кил тарыйм әле. Кем тәртипле кыз? Кызым, синең белән шундый горурланам. Эшең авыр булса да, бик тырышып үтәдең.
Курчак белән уйнаган кебек кенә җиңел булыр дип уйлаган идем. Хәзер ул миңа бик якын, сеңлеме тең. Әйе, яхшы мисал. Ул Хлоядан артык аерылмый шулай бит. Шәше генә күбрәк. Хуш, Белла, мин сине сагынырмын. Тиздән син аның белән күрешерсең. Сүз бирәм. Бик тиздән, яме кызым? Аны да яздым. Яраткан уенчыгың метод. Бүләк булсын. Безгә барырга вакыт. Хуш. Белла, китмә, кире кайт. Бәлки үзебезгә эт алып кайтыргадыр, ә? Хәзер инде синең җаваплы икәнеңне беләм. Чынлапмы? Әйе, әтиеңне генә күндерәсе калды. Әйе, рәхмәт, син иң шәп әни. Киләсе сериядә. Без туңдырма булыр дип өметләнгән идек. Безнең планетада юк. Йокламыйсыңмы ни әле? Кызым, йоклар алдыннан күп эчмә. Ярый, эшкә керешик. 9 гомермә дә җитәрлек булды. Очрашканга кадәр. Хәтерлисеңме безне? Туңдырма эреп беткән бит. Карапта бик эссеме әллә? Берәр салкын әйбер табып булмасмы? Консоли кемпелли, уйнарга минем белән. Консоли кештеки, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.